Гыйракның көнбатышындагы Анбар вилаятында хакимият кешеләре Рамади шәһәренең кай берилешләрен Әл-Каида яклы сугышчылардан кире тартып алу өчен сугыша. 26 майдагы бәрелешләрдә хәрбиләр 2 көн чыгыш районны контрольгә алуларын белдерде. Рамадиның кай берилешләре һәм Фәллүҗә шәһәренең шактый зур өлеше Гыйрак Ислам дәүләте һәм Левант исемле сугышчан төркемнәр кулында. Хава кешеләре Фәллүҗә шәһәр янындагы Гарма шәһәрендә утка тотып, берничә бинаны җимерде. По защите конституционной страны. Таҗикстанда Күмәк иминлек килешүе оешмасының 6 әгъзасы һәм Әфганстан наркотикларга каршы күнегүләр уздырды. Күнегүләргә кадәр бер атна элек Русия, Әрмәнстан, Беларус, Казакстан, Кыргызстан, Таҗикстан һәм Әфганстанның 20 меңләп полиция хезмәткәре наркотикларга каршы координацияләнгән уртак чара уздырды. Беренче тапкыр уздырылган шундый чара барышында 12,5 тонна наркотик, шул исәптән Әфганстанда 10 тонна әфьон наркотига кулга алынды. Әфганстан башкаласы Кабулда җирле шураларга сайланырга теләгән намзәтләр сайлауның хәрәмләшү белән узуын белдереп, протест чарасы башлады. Алар 5 апрельдә узган сайлау тавышларын яңадан санауны таләп итә. Сайлауның тәгаен нәтиҗәләрен 7 июньдә игълан итәчәк сайлау комиссиясе бу таләпне кире какты. Пакистанның төньяк көнбатышындагы йөзләрчә бюджет хезмәткәре хезмәт хакларын арттыруны таләп итеп протест чарасына чыкты. Алар Пешавар шәһәрендәге төп юлны япты. Хәбәр Пахтунква вилаяты шурасына таба урам йөреше уздырды. Алар шулай ук әгәрдә җирле хакимият хезмәт хакларын инфляцияны исәпкә алып арттырмаса, шураны блокадлау белән янады. Таҗикстан мәдәният министры Шәмсетдин Ромбеков башкала дүшәмбедә Русия мәдәнияты көннәрен ачты. Министр үз чыгышында Русияны рус телен өйрәнүче таҗиклар өчен махсус программалар булдырырга чакырды. Алдагы көннәрдә Русиядән килгән 45ләп җырчы, музыкант һәм актер мәдәни программ тәкъдим итәчәк һәм Таҗикстанда яшәүче руслар белән очрашачак.